الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالار Безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп торган шушы галәмнәрнең хуҗасы, тәрбиячесе, бердәнбер хакыйкый гыйбадәткә лаеклы булган Алла Сүбхәнә вә Тәгаләгә барча мактау, хәмед-сәнәләр барып ирешсә иде. Һәм түребездән чыккан салават-шәрифләр дә шушы ислам динен безгә алып килгән, Коръән хөкемнәрен өйрәтеп калдырган, хәләл белән хәрамны бәян кылган сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең рухына, аның әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән атнаның иң хәерле көненә ирештек. Шушы көндә иң беренче үземне, аннан соң инде сезне тәкъвалыкка, Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савабын өмет итеп изге гамәлләр кылырга һәм Аллаһы Тәгаләнең җәзасыннан куркып, гөнаһларыннан сакланырга чакырам. Чөнки шушы тәкъвалык кына безне бу дөньяда да һәм ахирәттә дә уңышка илтәчәк. Шушы тәкъвалык белән генә без Аллаһның ризалыгына ирешеп, бу дөньяда да яхшы тормышта яшәп һәм ахирәттә дә җәннәтле була алабыз. Шуңа күрә менә шушы көндә дә иң беренче шушы һәрбер вәгазебезне башлыйбыз тәкъвалыкка чакырам. Бүгенге вәгазебезне сөйлисем килә Аллаһы Тәгалә турында. Чөнки һәрбер мосылман кешесе Аллаһы Тәгалә турында сөйләгәндә, аның исем-сыйфатларын өйрәнгәндә күңеленә тынычлык иңә, аның иманы һәм тәкъвалыгы арта, тагын да куәтләнә. Менә без һәр көнне укый торган, һәрберебез белә торган Ас-Самад, ягъни ул бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел, әмма барча махлукат аңа мохтаҗ дигән Аллаһы Тәгаләнең исемен алырбыз. Без һәрберебез дә шулай бит, намазда булсынмы, болай зикр иткәндә Кул хуаллах сүрәсен укыйбыз. Кул хуаллах сүрәсендә икенче аятта Аллаһы Тәгалә әйтә Аллаһу самад. Русча әйтсәк, самодостаточный. Ул бер кемгә дә мохтаҗ түгел, әмма барча мәхлукат аңа мохтаҗ дигән мәгънәгә ия шушы самад. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфаты турында бүген без сөйләшербез. Беләбез, Ихлас сүрәсе ул шулай ук бер бөек сүрәләрнең берсе. Ничек Муслим җыентыгында Абу Дарда исемле сахабадан риваять кылына, Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? Аяъҗизу ахадукум ан якра фи ләйләтин сулусул Куръан сахабаларга мөрәҗәгать итеп әйтә дә, сез ди бер төндә Коръәннең өчтән берен укый аласызмы ди. Сахабалар әйтә, Кәйфә якрау сулусул Куръан? Ничек инде бер төндә Коръәннең өчтән бер өлешен укып булсын? Бу бит инде бик күп, моны бит инде булдырып булмый, шулай бит? Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә, Каля кул хуаллаху ахад тәгъдилу сулусул Куръан ди. Менә шул кул хуаллаху ахад Ихлас сүрәсе ди, ул Коръәннең өчтән беренә тиң ди. Ягъни мәгънә ягыннан мәгънә ягыннан Коръәннең өчтән берен тәшкил итә. Без беләбез, Коръән ул кыйссалардан тора, шулай бит, төрле пәйгамбәрләр кыйссасы, төрле халыкларның э, халыкларда булган вакыйгалар һәм икенчесе хөкемнәр. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый, нәрсә хәләл, нәрсә харам, нәрсә савап, нәрсә гына. Һәм өченчесе нәрсә? Аллаһы Тәгалә турында. Шулай бит? Аның исемнәре, аның сыйфатлары, нинди зат ул? Һәм менә шушы Ихлас сүрәсе дә Аллаһы Тәгалә турында гына. Һәм Аллаһның башка э, Аллаһның шушы сүрәдә Аллаһның шундый исеме бар, башка бер сүрәдә дә зикр ителми торган Аллаһу Самад. Кул әйтте Аллаһу Әхәд. Бу сүрәнең иңүнең сәбәбе мөшрикләр пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтәләр, менә үзеңнең Раббыңны тасвирла, сөйлә әле, кем ул синең Раббың? Аңлатып бир әле Раббың турында дип. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы аятны иңдерә. Аллаһу кул Аллаһ әйтте, ул Аллаһ бер, бердәнбер. Ягъни безне бит менә мәктәптә укыганда, исегездә булса, теге мифология, фәлсәфә кергәндә өйрәтәләр, шулай бит. Мультфильмнарда бар әле, җирнең үз Алласы, кояшның үз Алласы, һаваларның үз Алласы бар, теге Зевслар, Геракллар шулай э, фәлсәфә керә, шулай бит инде. Әмма мусульман кешесе ышана, Аллаһ ул бер. Барлык галәмнәр менә бу дөньяда булган. Кояшныкы да, айныкы да, җирнеке дә, бөтен нәрсә ул Аллаһ Тәгаләнең. Ул гына бар итте, ул гына идарә итә. Һәм нәрсә икенче аятта Аллаһ самәт. Аллаһ менә шушы самәт. Самат дигән сүз ул иң бае һәм бөтен нәрсә аңа мохтаҗ. Ә ул бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Менә ас-саматның мәгънәсе. Менә моның хәзер тирәнрәк инде мисаллар белән без аңларга тырышырбыз. Менә адәм баласы һәр вакытта да кемгәдер мохтаҗ ул, шулай бит? Менә хәтта бай булса да, менә нинди генә миллионер, миллиардер булмасын, ул тагын да күбрәк кешенең ярдәменә мохтаҗ, шулай бит? Гади генә фәкыйрь кешегә караганда бай кеше башкаларга тагын да хаҗәте, мохтаҗлыгы арта гына. Чөнки гади генә эшче ул үзе шофер да, үзе хезмәтче дә, үзе җыештыручы да, үзе пешекче дә. Ә бай кеше булып китте икән, аңа пешекче дә кирәк, аңа шофер да кирәк, аңа сакчы да кирәк, аңа пешекче э, хезмәтче дә. Шулай бит? Саклаучы да. Ягъни байыган саен кешегә карата мохтаҗлыгы арта. Һәм менә кечкенә сабый шулай ук мохтаҗ әти-әнисенә. Аны ашатуына шулай бит, аның астын җыештыруга. Ә кечкенә бала да мохтаҗ әти-әнисенең мәрхәмәтенә, аның каравына, аның игътибарына. Һәм шунсы гаҗәеп, Шушы бала үсеп җиткәч, әти-әнисе картайгач, әти-әнисе мохтаҗ була башлый, шушы баланың игътибарына, аның каравына, аның мәрхәмәтенә әйләнеп кайта. Шуңа да бит инде әйтәләр, э, әти-әни ихтирам иткәндә шулай бит, теге үз балаң ничек сиңа мөгамәлә кылуын теләсәң, үз әти-әниеңә шундый мөгамәлә кыл дип. Ә бу Аллаһ Тәгалә законы. Без башта баланы карыйбыз, соңыннан картлык көнендә бала безне карый. Ә карасак, адәм баласы нинди генә бай булмасын, ул һәр вакытта да кешенең ярдәменә мохтаҗ. Ә җәмәгать Аллаһ Тәгалә беркемгә мохтаҗ түгел. Әйе. Менә безгә, үзебезгә генә карасак та, безгә гел нәрсәдер кирәк, шулай бит? Без Аллаһсыз, Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтеннән башка бер секундта яши алмыйбыз, бер секундта. Суламыйча тора алабызмы беребез? Юк. Ә һава кемнеке? Аллаһы Тәгаләнеке. Су эчмичә тора алабызмы? Юк. Ә су кемнеке? Аллаһы Тәгаләнеке. Ашамыйча тора алабызмы? Юк. Ә ризыкны кем бирә? Кем шифалы яңгырларын шушы җиргә яудырып, шулай бит, атларга, сыерларга, сарык кәҗәләргә ризыкларын бирә. Һәм шуннан итләр, сөтләр алып, Аллаһның ризыгы белән тукланабыз. Шуңа күрә без ежесекундны кемгә? Аллаһка мохтаҗбыз. Аллаһы Тәгалә беркемгә мохтаҗ түгел. Беркемгә. Ул мохтаҗ түгел йокыга да, ризыкка да, балаларга да. Менә без балаларга мохтаҗ шулай бит. Менә шушы сүрәдә дә ләм ялид вә ләм юлад. Ул тумады һәм тудырылмады. Аллаһтан балалары да юк, үзе дә беркемнән дә тумады. Әйткәнемчә, без балаларга мохтаҗ. Ни өчен картлык көнендә безне карасыннар, безне кайгыртсыннар өчен. Аллаһ Тәгалә юк. Ул иң бае. Ул кемгә тели, бөтен нәрсәне бирә. Кемнән кемгә теләми, аның инде ризыгын киметә. Һәм шуңа күрә менә дөньяда нәрсә генә булмасын, бөтен мәхлукат, бөтен хайван җан ияләре, хайваннар, кошлар, фәрештәләр, җеннәр, бөтенесе Аллаһка мохтаҗ. Һәм җәмәгать менә нинди генә гамәл, нинди генә эш булмасын, бөтен нәрсә Аллаһка кайта. Аллаһ субхана ва тааля Худ сүрәсендә дә әйтә: "Ва иләйһи юрҗаул амру куллаху фәгъбудху ва таваккал алейхи" ди. Һәрбер эш ди, һәрбер гамәл ул ди Аллаһка гына кайта ди. Шуңа да син аңа гына гыйбадәт кыл һәм аңа гына тәвәккәллә ди. Ә без бит инде уйлыйбыз, бөтен нәрсә минем кулымда дип. Ягъни мин үзем решать итәм, что хочу, то и делаю дип. Җәмәгать бездән бер нәрсә дә тормый. Менә уйлап карасаң, менә тормышка әзрәк кенә анализ ясасаң, без уйлыйбыз, бездән бөтен нәрсә тора. Ә хаклыкта бер нәрсә тормый. Ә юлга чыгып китәбез, име? Берни кагыйдә дә бозмыйсың, тәртип тә бозмыйсың, үз юлың белән барасың. И резко бер зур гына машина каршыңда кисәк кенә аркылы килде дә басты, шулай бит. Әгәр дә араң ерак булса, инде туктый аласың, якын терәлеп барсаң, килдең, кердең, беттең. Кагыйдә бозмадың, беркемгә миш әйтмәдең. Торамы сине? Юк. Әйе, менә бер дус малай бар, әйе. Йөгереп йөри, йортлар салды, тагын әле төзисе, мунчалар, сарайлар, ике баласы бар, әйе. Гөрләтеп яшим дип зур планнар корып. Менә бит уйлыйбыз шулай бит, эшлим, төзим, ясыйм дип уйлыйбыз, бездән тора дип. Юк. Диагноз куйдылар да, ярты ел эчендә Аллаһ хозурына да күчте. Җәмәгать, менә мин-минлекне бетерергә вакыт җитте инде. Тәкәбберләнеп йөрергә кирәкми, мин булдырам, мин эшлим дип. Әйе, эшлә, план кыр, сәбәп кыл, әмма онытма, синнән өстән торучы Аллаһ бар. Нәрсә эшләргә дә теләсәң, мин булдырам дип түгел, Аллаһ теләсә. Раббым бул дип әйтсә, булыр дип тотынырга кирәк. Кайбер кешегә әйтәсең, берәр сәфәргә чыгама, сәүдә башларга ниятлиме, гаилә корырга уйлыймы, әйтәсең, Аллаһтан сора. Кулларыңны күтәреп ялвар, эй Раббым, җиңеләйтсәң иде, бирсәң иде, хәерле нәтиҗәсен миңа күрсәтсәң иде дип. Ой, инде хәзрәт нәрсә сөйлисең инде? Бар нәрсә дә кешенең үзеннән тора бит инде. Әйе. Юк, җәмәгать. Бездән бер нәрсә тормый. Аллаһ теләсә генә, Аллаһ та Коръәндә әйтә, кун фәякун. Әгәр дә ул бул дип әйтә икән, булачак. Сәүдәгә килсәк тә шулай, рекламасын бирәсең шулай бит, сыйфатлы товарлар аласың, э, җиренә җиткереп эшлисең, әмма керем юк. Уйлыйсың, вроде бөтен сәбәбен кылды, но син теләгән нәтиҗә юк. Ни өчен? Чөнки тормый бездән бер нәрсә. Балаңны менә ха бик каты тәрбиясез бала заманы шулай бит. Әти-әнә бик күп зарлана. Бөтен теләген үтәдек инде. Башыннан гына сыйпап тордык. Нәрсә сорады, бөтенесен алып бирдек. Җил давылдан сакладык. Әйе, квартирасын алып бирдек, машинасын алып бирдек, эшкә урнаштырдык. Әмма нәрсә ди? Акча бетсә генә шалтырата ди, тик анда шалтыратып хәлне дә белми ди. Әни, бензинга акча бетте, бензинга сал дип, әле шалтыратмый да, WhatsApp-ка гына язып җибәрә ди. Вроде бөтен нәрсә сәбәбен кылдың, но син теләгәнчә тәрбияле бала э, булмады. Әйе. Өйләнәләр. Үзебез өчен яшәп калыйк әле дип, шулай бит бөтен гөнаһны кылалар. Булыр әле, аннары алып кайтырбыз әле. Уйлый, уйлыйлар, бала алып кайтуда менә ир белән хатыннан тора дип. Юк, җәмәгать, тормый бездән бер нәрсә. Шуннан соң 10 ел яшәгәннән соң, бөтен нәрсәне татыганнан соң, бөтен җирне җиреп чыкканнан соң бала алып кайтырга булалар. Әмма бала юк. Уйлый менә бездән тора дип. Юк, җәмәгать, бездән бер нәрсә тормый. Аннары йөриләр экога, тегендә монда. Яра, акча бар, эшләтәбез. Акча да беткәч, врач та бессильный булгач, аннары инде киләләр. Башны ияләр. Әле ярый башны иеп, сәҗдәгә куеп, тәүбәгә кылып намазга басса. Әле кайбер вакыт аннан соң да сәҗдәгә басмый бит. Аннан соң да дингә керми. А кайбер кеше киресенчә, әйе, куялар аңа онкология. Все, намазларга баса имә, төренә, уразаларын да тота, хәләл харамны аерып яши башлый. Һәм Аллаһ Тәгалә әш-Шафи, шифаландыручы, шулай бит? Бар нәрсәгә кодрәтле. Бул һәм булачак. Бирә, давалый, аякка бастыра. Һәм аякка бастырганнан соң, все, сәламәтлен инде, все, шатлан дигәннән соң нишли? Тагын да күбрәк нәфил намазларын арттырасы урынга, тагын да күбрәк сәдака бирәсе урынга, тагын да күбрәк мәчеткә йөрисе урынга, ул нишли? Әйе. Биш вакыт намаз өчкә кала, күпмедер вакыттан соң бергә кала, күпмедән соң вообще мәчеттән дә эзе суына. Ягъни уйлый, все, Аллаһы Тәгалә кирәклеген бирде, намазның инде кирәклеге калмады. Без уйлыйбыз, менә дин, намаз уку ул авырткан вакытта гына кирәк. Менә безнең бит җәмәгатьтә ничек берәр кеше намазга басып дингә керә икән, сорау бирә. Авыртасыңмы әллә? Әйе. Авырта башладыңмы әллә син дип. Ягъни кеше уйлый дингә килү, намазга басу ул авырткан вакытта гына кирәк. Сәламәтләнде икән, все Аллаһ кирәкми. Әйе. Юк, җәмәгать, Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Та'арраф иля Аллаһ фи раха я'рифука фи шиддә. Рәхәт чагында ди Раббыңны таны ди. Рәхәт чагында ди намазларыңны укы. Уразаларыңны тот, мәчеткә йөр, Коръән укы, зикер тәсбихләреңне әйт. Менә авыр чагында ди, сиңа берәр бәла-каза килгәндә, сынау килгәндә, Аллаһ сине истә тотыр. Ягъни Аллаһ сиңа ярдәмен бирер. Ә безнең ничек рәхәт чакта Аллаһ кирәкми, ә авырлык килсә инде Аллаһ кирәк. Когда инде акча да, связь да, дуслар да, врачлар да бер кем булышмагач, безгә Аллаһ кирәк. Ә кая рәхәт вакытта? Нишләп без рәхәт вакытта, менә 24 сәгать булганда безгә Аллаһ кирәк булмады. 24 сәгатьнең бер сәгатен Аллаһка багышлый алмыйбыз. Шулай бит, намазга да вакыт юк, уразага да безнең ни ялкауланабыз тәмле ризыктан нитергә. Мәчеттә җырак безнең өчен шулай бит. Ә менә менә Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗлык төшкәч, без башны иябез. Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман Ар-Рахим, ул рәхимле, шәфкатьле. Ул Самад. Ул бирүче бөтен нәрсә шулай бит. Аллаһ Тәгалә бирә. Карыйбыз, нинди шуңгатлык золымлык, әшәкелек кылган кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә биреп куя, шаккатасың шулай бит. Чөнки рәхимле Аллаһ Тәгалә. Кеше тәүбәгә килеп төзәлергә тели икән, Аллаһ Тәгалә гафу итә, кичерә. Әмма җәмәгать менә шушы аякка бастырганнан соң сынауларны, проблемаларны синнән алганнан соң Монда инде әгәр дә без киресенчә, Алла сакласын, динсез юлга басабыз икән, менә бу инде бик куркыныч. Чөнки Алла субхану ва тааля кыямәт көндә әйтер, менә бит бирдем сораганыңны. Проблемаңны чиштем, сәламәтлегеңне бирдем, дәваладым. Хаҗәтеңне капладым. Әмма миңа сәҗдә кыласы урынына нишләдең? Башка зат белән тиңләдең. Мин кушканнарны үтәмәдең дип, Аллаһ Тәгалә тагын да катырак газап бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бирергә мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать нә әйттек бит, Ас-Самад, бөтен нәрсә Аллаһка кайтып кала дидек. Бөтен нәрсә Аллаһка мохтаҗ дидек. Әйткәнебезчә, секунд саен Аллаһка мохтаҗбыз. Менә берәр начальствога, берәр главага диек, берәр хуҗага берәр хаҗәтебез төшеп керәсе була икән, я подписи кирәк аның җир алыр өчен, я рөхсәте кирәк берәр эшне башлар өчен. Без нишлибез? Без тырышабыз аңа ярарга, шулай бит? Кемдер ялагайлана, Әйе, кемдер инде бүләк бирә, кемдер берәр Эшен эшләргә тырыша, гел ярарга тырыша. Ни өчен? Бары тик бер подпись, бер ризалык алыр өчен. Әле ул да вакытлыча шулай бирәме, юкмы? Әмма әле ул кеше сораганны да яратмый. Бигрәк тә бай кешеләр шулай бит. Алар сораганны яратмый. Әмма Аллаһ Тәгалә сораганны ярата. Бирәм ди, сора гына ди. Әмма нишләптер аңа ярарга тырышмыйбыз. Иң яраткан гамәл биш вакыт намаз үз вакытында укыла. Но ниндидер вакытлыча кешегә ярарга тырышабыз. Әмма һәр вакытта да безне күреп, күзәтеп, һәр вакытта да аның астында яшәүче. Бөтен тормышыбыз аның белән бәйле. Бөтен. Ничә ел яшибез, керем буламы, юкмы, балабыз тәрбияле буламы, тәрбиясез буламы? Әйе. Картлык көнебезне ничек каршы алабыз, сәламәтлек беләнме, авыртулар беләнме? Бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләндә. Әмма аңа ярарга тырышмыйбыз. Вакытлыча гына бүген булышырга мөмкин, иртәгә инде тибеп тә җибәрергә мөмкин, аңа ярарга тырышабыз. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Субхана Тәгалә фәалу лима юрид. Ул ни теләсә, шуны гамәлгә ашыручы ди. Димәк, Әгәр дә Аллаһы Тәгалә ни тели шул булгач, без кем белән бәйле булырга? Күңелләребез мәхлукатлар белән, кешеләр беләнме, яки инде шушы галәмнәрнең тәрбиячесе булган, бар нәрсәне дә бирүче, бөтен нәрсәдә аңа мохтаҗ булган, әмма ул беркемгә, бер нәрсәгә мохтаҗ булмаган зат беләнме? Күрә иң беренче үземне, аннан соң сезне чакырам, менә шушы Ас-Самад Русча әйтсәк, самодостаточный. Ул бар нәрсәгә, э, бар нәрсәдә аңа мохтаҗ, әмма ул беркемгә мохтаҗ түгел дигән шушы исем сыйфатны Аллаһ Тәгаләнең истә калдырып, шуның белән яшәргә насыйп итсен. Нинди генә хаҗәтебез булса да, аңа мөрәҗәгать итәргә. Саклау, яклау кирәк икән, аннан сорарга. Әйе, сәламәтлек кирәк икән, и Раббым, син дәвалаучы Бирсәң иде. И Раббым, шушы эшемне башларга телим, бул дип әйтсәң иде. Юлларымны ачсаң иде дип ялварыйк. Тормышыбызда, көнебездә Аллаһка вакытын калдырыйк. Күп түгел бит, көненә бер сәгать кенә. 23 сәгатең дөньяга багышла. Бер сәгать бары тик, бер сәгать кенә. Аллаһны зикер итергә, башны сәҗдәгә куерга. Һәм Аллаһы Тәгалә дә безгә нишләячәк? Ярдәм итәчәк. Чөнки Аллаһка якынаерга тырышкан саен, Аллаһ сиңа да якыная. Ихфазилла яхфазык. Аллаһның чикләрен сакла, Аллаһның әмерләрен үтә, Аллаһ сине саклар. Әгәр дә сорыйсың булса ди, сора ди Раббыңнан. Аллаһ Тәгалә бирәчәк, ул ишетүче, күрүче, иң бае. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә менә шушы исемнәрне аңлап, шуның белән яшәргә Аллаһ Субхана ва Тәгалә тәүфик, һидәят бирсә иде барчабызга да. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли заммин фа иннаху аль-гафурур рахим.